64 нче елны укырга киттем дә, гомер буе менә шунда пенсиягә чыкканчы Әптедә эшләдем. Та кермә, сәгать дүрттә китә дә ие. Сыерлар ашатырга, дуңгызлар да да эшләде. Янилне бетереп кайткач. Инде Әптегә инде. Әптегә тракторгамы? Комбайнга да кайттым. Комбайн. Урыс белә, бер урыс белә. Урысча сөйләшә белмибез. Бармак белә генә тегене алып кил, моны алып кил, хәзер урысның әйбере ватылса, нәрсә кирәк, аскыч кирәкме, чүкеч кирәкме, бөтенесен уже алып килеп кулына тоттырам. Ул әнә шунда гайрәт чикте дә, шуннан соң эшләмәдем. Анда тузан, ул тыгыла барабанга. Бу теге ни кабинасыз инде. Кабинасы мондый гына түгәсе бар иде. Навес белән генә инде. Әнә. Директор киләдер я. Ну как? Ни дип, миңа бара мондый эшләр, мин әйтәм, пойдет, пойдет дигәнмен. Тегендә барабанга тыгыла да, малай, лум белән әйләндерәсең. Әйе, әйе. Әйләндер. Шуннан соң менә бирделәр Трактор. 67 нче трактор. Теләчедә монда ул вакытта әле Владимиров иде. Мастерскойда яттым. Ике ай яттым, малай. Ремонтта. Запчасть юк. Шушында. Монда Тютюпаниларда торган Теләчедә квартирада тордым. Су юк, дорожныйга киләдер инде суга. Кая ул тракторлар? Капрон якка тутырып, тәрәзәне сөртеп барадыр инде, малай. Күреп булмый суыкта. Бу Әптегә кызлар янына барганда мине бер күзләп китә. Кайтканда яңадан бу эшлиме дип. Мин әле сукалый бер унберләр, уникеләр тегә кайтып киткәч, әкрен генә бакча ягында мин дә кайтып ычкына холыкны күтәртәм дә. Дуңгыз фермасында эшләде. Әйе. Күз төшә бит инде. Менә шул, шуннан алып кайттым. Оҗмахта ятасың хәзер, акча синдә, мин әйтәм. Хәзер пенсия килә, мин пенсиягә кулны гына куям. Все, бетте. Шул, менә мин әле ярый укыдым, руль тотып йөрим. 15 мең акча җыелган иде. Җыелган иде шунда, әнә шуннан мин акчаны сразу нидән генә күчердем. Сберкассадан гына. Әйе, тегендә нидә инде. Ул вакытта күпме тора иде Москвич? 7100 алдым мин. Монда ике Москвичлык булган бит инде. Римма апа белән Раиф абыйның да күңелен күрәсе килгән, машинаны да ремонтладым. Менә шул берәр ничек шул парад арасына кертеп булмас микән дип, шуннан киңәшләштек тә инде. Мәйтәмәләр дә риза булсалар, әйдә эшлик әле шулай дип. Менә шуннан сезне чакырырга булдык. Матур итеп килеп чыкты. Менә моторы ниткән инде, шыкылдаган. Металлоломга китәргә тиеш иде бит, шулай бит? Бабай металлга тырышкан инде, яшәсен дип ниттек.